Бұлғатам хәтернең күз тулы күмерен. Кім идем мин сиңа? Кім идем? Соғынам дидең дә, собырым кәсәсе мөлдерәп түгелде. Түгелдем. Ярату язларың мин идем. Жаныңны яктыга терүшең. Кем өчен ваз кичтең сафлыктан? Аклыктан ваз кичтең. Ни өчен? Төнге күк күзләре йолдызлар, күзләде көтен ката. Шак катам. Ят белән янганга кичләрең. Нишләдең? Кичермәм. Кичәрмен әрнүне. Әрнетми бу кадәр яраткан. Ә бүген өметең бер бөтен. Ни булыр яңадан яңарса тыннарны пешерер иләс ут. Ничә кыш, ничә яз тоташ көз. Сагынам дисең. Соң, хакың юк. Ни хикмәт, мәхәббәт ят хаят. Ни бары юксыну. Ымсыну үткәнгә. Мин сине онытып калдырам үткәндә. Үпкәлим дисең син. Үпкәлә. Күптәннән син минсез, мин синсез. Ярату шигендә хыяллар киселде. Сагынам дисең син. Кирәкми. Мин сине оныттым. Шикелле.